Татар Таули авылындагы чишмәгә якынча 200 ел. Шуннан бирле аны җирле халык карап чистартып торган. Бүген исә иганәчләр ярдәмендә ул яңартылды һәм бик үзгәрде. Авыл кешеләре шатлыкларын яшереп тора алмыйлар, чөнки алар өчен чишмә һәрвакыт зур әһәмияткә ия булды. Әүвәле йортлар булмаган, мәдәният йортлары булмаган, бу чишмәгә яшьләр җыела торган булган. Шушы чишмәгә. Минем әнием 87 яшендә вафат булды. Әниемне шушы чишмә юлыннан урлаган. Әниемнең силәк янтәләре калган. Таудан мендем дә киттем, Аллага тапшырдым дип әнием. Бу чишмә миңа шул хәтле кадерле, истәлекле. Хәзер шушына китерәм, чишмәнең суы бик тәмле. Бер дә юшкын утырмый. Төзүчеләр чишмә тирәсендә таштан ябык чатыр ясадылар, ә янәшәсендә авылның кыскача тарихы язылган стенд урнаштырылды. Бу көнне һәркем бу мәгълүмат белән таныша алды. Тантаналы чарада район башлыгы Илһам Кашапов һәм чишмәне төзекләндерүдә булышкан элемтә компаниясе вәкилләре катнашты. Сүз уңайыннан су барлык санитар нормаларга да туры килә. Авыл кешеләре сүзләренә караганда, ул шифалы үзәкләргә ия. Моңа бәйрәм кунаклары да инанды. Действительно радостный день. Открываем вот это родник. Авыл халкы өчен бик шатлыклы көн, чишмә ачабыз. Монда таш эшләрен Дагыстаннан килгән эшчеләр, кала эшләрен авыл кешесе Рәхмәтуллин Зинур башкарды. Татар Таули авыл җирлеге халкы рәхмәт сүзләре генә әйтә. Күзләрем алалмадым, шул киберләнде, телем әйтергә сүзләрен таба алмадым.